Сәлам, сәлам, сезнең белән кабаттан мин Батыр Харисов һәм мин дөньядагы иң чибәр татар кызын эзлим. Һәм без бүген Ижау шәһәрендә кызлар белән танышачакбыз. Пикап мастер! Менә бу безнең Ижауның Ага, я не сформулировала. Әйдә китик минем белән. Менә бу безнең Ижау шәһәренең талисманы. Ижик. Менә ул монда бәләкәй генә, кечкенә генә, яшел кафтан белән. Элек заманында Ижау шәһәренең металлургический заводында эшчән кешеләрне яшел кафтан белән бүләкләгәннәр. Шунсы кызык, бу ижик иске ачкычлардан ясалган. Шул ачкычларны бөтен Ижау халык җыйган. Аның шляпәсендә менә карагыз, миләш. Ул безнең Ижау гербында да бар. Шундый миләш. Гөлләргә күмәдер безне Могҗиза иленә Сәяхәт Ышан бу безнең әкият Җылы радио дулкыннары сине урап алыр Җырларым йөрәгеңдә калыр Тыңла, җырла Мин еракта булганда, мине уйлаганда Ышан Серләремне җиткерергә йолдызларга кушам Ефәк кебек йомшак күңелеңне бушат Юеш күзләр аша Яраткан чәчәкләр Йөрәк тулы хисләр Үсәләр канатлар Сөям дип кабатлап торам Мин арман таш Ташырса да юлларыма Безнең хыялларга ышан Бу безнең әкият Мәхәббәт Гөлләргә күмәдер безне Могҗиза иленә Сәяхәт Ышан бу безнең әкият. Бу безнең әкият мәхәббәт Гөлләргә күмәдер безне Могҗиза иленә Сәяхәт Ышан бу безнең әкият Бу безнең әкият мәхәббәт Гөлләргә күмәдер безне Могҗиза иленә Сәяхәт Аша бу безнең әкият. Мин беренчедән Ходаема бик рәхмәтлемен. Әти-әниемә, әлбәттә, әби-бабаема. Мин бик сезне яратам. Минем дусларым, минем каршыда утыра торган дусларым, аңламасагыз да, аңласагыз да, рәхмәт сезгә бик зур. Килгәнегез өчен, минем өчен җан атканыгыз өчен бик рәхмәтлемен. Барлык тамашачыга да мин бик зур рәхмәтлемен. Менә минем хәзер йөрәгемдә шул хәтле зур мәхәббәт, бөтенегезгә дә ул мәхәббәтне бүләк итәм. И также ленту победительницы. Назлыгуль вручает победителю ленту. Победитель конкурса красоты Татар КЗ 2018. Мы желаем Диляле удачи на международном конкурсе и благодарим. Минем кулларым, кулларым бер-берләп күп кочаклый алмыйм сезне барыгызны да. Бу айлар эчендә күпме кызлар белән таныштым мин. Ә алар үзләренә гашыйк та итә, көлдерә дә, илһамландыра да. Эх, мин финалны көтәм. Ә син көтәсеңме?